Исәмсез балалар, бүген без сезнең белән ихтисад турында сөйләшеп китәбез. Сен иҗтимагый тормышның кайбер яклары белән таныша башлыйсың. Ихтисад турындагы башлангыч белемнәрең сиңа укуыңның киләсе баскычларында аның нигезләрен үзләштерү өчен әзерлекле булырга ярдәм итәчәк. Ихтисад күренешләре белән син көн саен очрашасың. Өегездә һәм урамда товарларга бәяләр турында өлкәннәрнең сөйләшүен ишетәсең. Әти-әнинең хезмәт хакы турында беләсең. Газеталарда салымнар турында укыйсың, мәктәп җиһазларын төзекләндерүдә катнашасың, кибеттә азык-төлек сатып аласың. Барлык бу аерым-аерым күренешләре ихтисад төшенчәсе берләштерә. Ихтисад сүзе борынгы грек теленнән кагыйдәләргә, законнарга нигезләнгән хуҗалык итү дигәнне аңлата. Соңрак бу төшенчә киңрәк мәгънә ала. Инглиз язучы Джордж Бернард Шоу ихтисад ул тормышта мөмкин булганча яхшырак файдалану дип белдерә. Хәзерге заман галимнәре ихтисад кешеләр тарафыннан үз яшәешләрен тәэмин итүнең аңлы рәвештә булдырылган һәм файдалана торган системасы дип нәтиҗә ясыйлар. Тарих, география фәннәре курсларын өйрәнгәндә син ихтисад күнекмә дигән сүз ихтисад турында тупланган белемнәр ул, ихтисад иҗтимагый мөнәсәбәтләр ул дигән сүзләрне ишеткәнең бар. Без сөйләшүне ихтисадны аерым күренешләреннән башладык, алар аша гомумирәк процессларны һәм күренешләрне күз алырга була. Хәзер балалар, без сезнең белән натураль һәм хуҗалык, товарлык турында сөйләшеп китәбез. Натураль хуҗалык һәм товарлык хуҗалык. Кешеләрнең азыкка, киемгә, торакка, аралашуларга, сәламәтлекне саклауга булган ихтыяҗлары төрлелеген искә төшерик. Әлеге ихтыяҗларны ни өчен канәгатьләндерергә кирәк? Әлбәттә, бу кешеләрнең яшәешен һәм эшчәнлеген тәэмин итү өчен кирәк. Ихтисад әлеге ихтыяҗларны канәгатьләндерүдә актив катнаша. Ихтыяҗларны канәгатьләндерүнең матди чаралары хуҗалыкны оештыруның натураль һәм товарлыклы төрләрен кулланып булдырыла. Натураль хуҗалык кешеләр үзләренә кирәкле барлык нәрсәләрне җитештерә һәм аларны үз ихтыяҗлары өчен генә куллана торган тормыш итү рәвеше. Хуҗалыкның иң борынгы төрләреннән берсе. Нигездә ул гади эш кораллары, гади технологиялар куллану белән аерыла. Натураль хуҗалыкта азык, төлек һәм хезмәт күрсәтүләре алмашмыйлар. Бу исә кешеләрнең тормыш дәрәҗәсен яхшыртуда кыенлыклар тудыра. Сиңа яхшы таныш булган әдәби герой Робинзон Крузо тулысынча натураль хуҗалык алып бара. Европа, Һиндстан, Кытай крестьяннары урта гасырларда натураль хуҗалыкка якын шартларда яшәгән. Күп гасырлар дәвамында Рус крестьяннары, Азия һәм Кара диңгез буендагы далаларда көн күргән күчмә халыклар натураль хуҗалык алып барган. Натураль хуҗалыкның төп җитешсезлеге түбән җитештерүчәнлек. Гадәттә, мондый хуҗалык кешенең төп ихтыяҗларын канәгатьләндерү мөмкинлеге генә бирә. Натураль хуҗалыкка алмашка товарлыклы җитештерү килә. Кешеләрнең билгеле бер эшчәнлек төрләренә нигезләнеп, товар җитештерә һәм бер-берсе белән товар алмашу хезмәтләре күрсәтә торган икътисади тормышны оештыру рәвеше товарлыклы җитештерү була. Балалар, әйдәгез әле уйлап карыйк. Кем икътисадта төп катнашучылар? Икътисад башлыча товар җитештерүчеләр һәм кулланучылар эшчәнлегенә нигезләнә. Хәзерге вакытта кешенең тормыштагы ролен ул катнаша торган икътисади эшчәнлек тасвирламасы аша күзаллап була. Андрей инженерлык төзелеш институтын тәмамлаган белгеч. Ул дуслары белән Лесные зори дигән фирма ача. Яшь кешеләр матур һәм уңайлы дача йортлары төзиләр. Андрей җитештерүче. Эштән соң Андрей дуслары белән Альтаир мәдәни күңел ачу үзәгендә ял итә. Бильярд уйный, тренажерлар залында шөгыльләнә, уңайлы кафеда кичке аш ашый. Андрей кулланучы. Күргәнебезчә, икътисадта катнашучы бер үк вакытта ике рольне дә үти ала. Җитештерүче товарлар эшләп чыгаручы һәм хезмәтләр күрсәтүче. Кулланучы үз ихтыяҗларын канәгатьләндерү өчен товарлардан һәм хезмәт күрсәтүләрдән файдаланучы. Икътисадта аерым бер кеше белән бәрәттән кешеләр төркеме дә дәүләттә җитештерүче һәм кулланучы була ала. Җитештерүче үз эшчәнлеген товарлар эшләп чыгару һәм хезмәтләр күрсәтү өчен кирәкле барлык ресурсларны мөмкин булганча азрак тотып, көтелгән нәтиҗәләргә ирешерлек итеп оештыру кызыксындыра. Бу аңа керем алырга һәм товарлар җитештерү эшчәнлеген камилләштерергә мөмкинлек бирә. Балалар, бүген без сезнең белән икътисад темасын үттек. Бүгенгә теория өлешебез тәмам.